Шәһәр утары 19 гасыр башында салына. Ул Казанның нәкъ үзәгендә элекеге Болын яны бистәсендә бүгенге Подложный урамында урнашкан. Әлеге комплекс 3 бинадан тора. Төп бина, флигель һәм хезмәтчеләр йорты. Утарның беренче хуҗасы сәүдәгәр Матвей Русских була. Бинаның бөрелешендә күн җитештергәннәр. 2 катлы төп бинада хуҗа гаиләсе белән яшәгән. 19 гасыр азагында шәһәр утары 2 тапкыр хуҗасын алыштыра. Башта аны Миллер, Пирсон һәм Ко сәүдә йорты үзенә сатып ала. Аннан биналар Образцов исемле табиб һәм җәмәгать эшлеклесе кулына күчә. 2010 елда монда су спорты клубы эшләгән. Соңгы елларда бина ташландык хәлдә. Бүген утарның уң як бинасы түбәләре сүтелгән. Уртадагы бер катлы бина хәзер хәрабә хәлендә, аның тышкы өлеше генә сакланган. Тәрәзәсез, нисез, но үзенең кирпичный кладка аның әйбәт. Бөтен утар. Ул тезелгән особый кирпич и раствор белән шуның хәтле су басканда тора торган иттереп. Фәридә Җабирова сүзләренчә, утар башка мәдәни һәйкәлләрдән үзенең шәһәр шартларында зур утар булып салынуы белән аерылып тора һәм һичшиксез Казанның тарихи йөзен билгели. Бу утар ул шәһәр морфотип диләр инде, Казан куран онда булгач, анда җир күп булган. Ул менә шундый симметричный классический композицияны почти как загородная усадьба шикелле эшләнгән. Татарстанның мәдәни объектларын саклау комитеты шәһәр утарын мөһим мәдәни мирас булуын белдерде. Узган ел бинага экспертиза ясала. Дәүләт комитеты безгә юллаган документ буенча бина төзекләндерелергә тиеш. Менә аның проекты да әзер. Ә инде шәһәр утарын сүтәргә теләү омтылышы эзсез калмаячак. Татарстанның мәдәни объектларын саклау комитеты рәисе Иван Гущин безгә булай дип белдерде. Хәзерге вакытта объектта эш алып барылмый, оешмага карата чаралар күрелә. Законсыз төзелеш эшләре факты буенча беркетмә төзеләчәк һәм судка юлланачак. Шәһәр утарының таш капкасы әле дә сакланган. Ул 1898 елда бина хәйрияче табиб Образцовка күчкәч ясала. Нәкъ шул чорда таш капкалар төзелә башлый. Шәһәр утары үзенең архитектурасы, тарихы белән уникаль әһәмияткә ия булып кала ди архитекторлар. Айза Шаймарданов, Вадим Ларионов, Яңа Гасыр каналы. Авыр һәм мөмкин кадәр илә булу соралган вакытта ТНВ телеканалы тамашачыларга яраткан фильмын кабат карау мөмкинлеген бирә. Хәзер "Синең күзләр" фильмы ТНВ.ру сайтында бар. Бу көннәрдә өйдә булыйк. Республиканың барлык төп хәбәрләрен, тапшыруларны һәм фильмнарны иң яхшы сыйфатта ТНВ YouTube каналында карагыз.